Сорман аграр külliyetinde yarışlarga bugünden әзерләнә башладылар. Onda Россия дәрәҗәсендәге җиңү тәмен беләләр инде. 2019 елда külliyet укучысы Азат Тимербаев авыл хуҗалыгы машиналарын эксплуатацияләү компетенциясе буенча илдә иң яхшысы булды. Профессиональ тренировкалар ничек башланды һәм Россиянең төрле төбәкләреннән киләчәк белгечләрне нәрсәгә өйрәтәләр? Бу хакта хәбәрчеләребез язмасы. КамАЗ белән әнә шулай бик оста идарә итә. Юлдагы киртәләрне дә җилдереп кенә үтә. Дөрес, әле ул күнекмәләр барышында зур йөк машиналары белән дә идарә итүне тагын да күбрәк өйрәнә. Ләкин ансы бераз соңрак. Әлегә бу Сарман аграр күллиятенең махсус кабинетында тренажер. Ребята, перед выходом в парк у нас еще они проходят вождение для получения водительского удостоверения на... Күллиеттә укучыларны шофер итеп әзерләр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Төрле машиналарда шөгыльләнәләр. Хәзер бездә WorldSkills ягулык белән туклану системасы бар. Күллиеттә генә түгел, бөтен районда да сарманлыларны бөтен Россиягә таныткан Азат Тимербаев белән горурланалар. 2019 елда ул WorldSkills'та авыл хуҗалыгы машиналарын эксплуатациялау компетенциясендә җиңү яулады. Тик кызганыч, дөнья чемпионатында әлегә бу позиция юк, анда да җиңгән булыр иде. Башка укучылар да аннан үрнәк ала. Газинур Гайнетдинов узган елга WorldSkills'ның төбәк призеры, ә шушы көннәрдә киләчәк механизаторы республика конкурсында җиңде. Я участвовал в чемпионате WorldSkills России и получил призовое 3-е место. Мин WorldSkills Россия бәйгесендә 3нче урын алдым. Бер ай хәзерләндем, тырышуым бушка булмаган. Біз тракторларны төзәттек, экскаваторда эшләдек. Шушы көннәрдә генә киләчәк механизатор бәйгесендә 1нче урынны алдым. КамАЗда, тракторда, комбайнда йөрдек. Мин әле 1нче курста гына укыйм. Мәктәпнең чыгарылыш сыйныф укучыларына мөрәҗәгать итәсем килә. Әлеге күллият киләчәккә зур мөмкинлекләр бирә, яңа ачышларга юл сала. Тырышып җиңүләр яулап, урыннар алсак, максатларыбызга һичшиксез ирешербез. Бу диварларда инде берничә дистә еллар профессиональ техник-механиклар, технологлар, зоотехниклар, тракторчы машинистлар, пешекче кондитерлар әзерләнә. Должны знать азы метрологии, стандартизации, подтверждения качества. Они должны уметь. Алар һөнәрнең нигезен белергә тиеш. Төгәл үлчәү, сызу эшләре барысы да мөһим. Биредә яшьтән үк үз сәламәтлегеңне ныгыту, команда беренчелекләрендә көч сынашу һәм спорт белән ныклап шөгыльләнү мөмкинлеге бар. Шулай ук иҗатта да сынатмый күллият студентлары. Быелны үзем бию куйдым. Шул Аксу бию белән республиканский конкурста 1нче урын алдык, фольклор белән 2нче урын алдык. Призерлар һәм медальләр барысы да тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Мы рисовый центр, он как бы республиканский. Мы собираем всех желающих, скажем. Вот, скажем, есть очень много из... Без теләге булган һәрбер баланы кабул итәбез. Бездә Зәй, Азнакай, Әлмәт, Пенза, Яршаллы төбәннән укучыларыбыз бар. Россиянең барлык төбәкләреннән киләләр. 2015 елдан әлеге күллият авыл хуҗалыгы өчен кадрлар әзерләү буенча ресурс үзәге. Биредә бюджет нигезендә 490 студент укый. Моннан тыш машина йөртүче, тракторчы, эретеп ябыштыручы яки электр белгече булырга теләгән һәр кеше кыска вакытлы укуны уза ала. Шушы көннәрдә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен биредә имтиханнар тәмамланды. Параллель рәвештә сабан чәчү дә төгәлләнде. Булачак аграрийлар игенчелек нигезләрендә ныгытып өйрәнә. Мы надеемся, и дождь будет, и хороший у нас будет урожай. Это потому что мы же эти поляны ущипные наши. Яңгырлар мул уңыш булуына без бик ышанабыз. Безнең бу кырлар уңыш үстерү өчен генә түгел, ә укучыларга тәҗрибә туплау урынында. Без монда чын игенчеләрне тәрбиялибез. Сарман студентлары WorldSkills ил күләм чемпионатка әзерләнә. Тиздән кечкенә генә район үзәгендә дөнья күләм стандартларына туры китерерлек итеп, күллиятнең тулай торагын капиталь ремонтларга җыйналар. Президент карары белән моның өчен 70 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Алия Галиуллина, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары өчен Сарман районыннан.